Безнең баш калабыз Өфе көндән-көн матурая. Истәлекле урындар да күбәйгәндән-күбәя. Яңарак Өфенең Совет мәйданында генерал-майор Миңлегали Шаймуратовка һәйкәл асылды. Һәм без бүген уны күрергә килдек. Әйдәгез уның белән бергәләп танышайык. Миңлегали Шаймуратов ул бөек башкорт герое. 112-нче башкорт кавалерия дивизиясы командиры булган. Был һәйкәлде Рәсәйнең халык рәссамы Салават Чербаков һәм Башкортстанның атказанган архитекторы Константин Дангузов, шулай ук башка рәссамнар, тарихчылар, архитекторлар иҗат итә. Композиция башкорт гранитыннан эшләнгән. Дөйем зурлыгы 62-гә 29 метр, бәеклеге 15 метр. Ни өчен бу бөек һәйкәл Совет мәйданында урынлашкан икән? Чөнки тап ошо урында 1942 елның мартында Миңлегали Шаймуратов республика итәкчелегенә яугирләрнең фронтка барырга әзерлеге турысында отчет биргән. Әйткәндәй, 112-нче башкорт кавалерия дивизия хугыштың барлык авырлыктарын үтеп, Берлинга тиклем барып җитә. Кавалерияның 78 яугире Советтар Союзы герое исеменә лаек була һәм 5 кеше дан орденының тулы кавалеры була. Бұл һәйкәлдәге һәр фигура тарих һөйләй. Мәсәлән, ошо гармун тотып ултырган малай да Миңлегали Шаймуратовтың бала сагы. Герой күп балалы гаиләлә үсә һәм яшьләй генә әсәһен югалта. Миңлегали бик егәрле була, байларга ярдәм итеп акча эшләй. Гармунда уйнарга ла ул бай балалары арасында өйрәнә. Был тактаташтарда шулай ук төрле яударда һәлак булып наградалар алган якташларыбызның исемлеге язылган. Дуслар, без улар менән горурланырга тиешбез. Шулай ук бында көн һайын төш мәлендә Шаймуратов генерал көе уйнай. Яй көне эргәлә генә матур фонтан да эшләй, ә кыш көне хыргалак булачак. Генерал Шаймуратовка һәйкәл хәзер Өфенең иң истәлекле урыны. Дуслар, һез дә Совет мәйданына килеп, был һәйкәл менән якынрак танышыгыз. Данлыклы генералыбыз турасында белергә, уның батырлыгы турасында онытмаска тиешбез. Зилия Буранбаева, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өчен.